Lozan şəhərindən sizə qaynar sələmlərimni yollayım. Tuğan Tele telekanalının seri tüpkünə tapşırığının avtırı hamalı barışısı Roza Xayrulina. Bugün biz Tuğan Tele telekanalı bilən eng yaxşı şişalardan turğan matur көңілі şəp tamaşa şərə kildik. Qazan qarşı al. Biz seni bugün yollarga kiriştik dostlarım. Hem min de indi öz şiratımda sizge eng təmli, eng tatlı matur reportajlarımның birsin. Şın көңілдән işlerge kiriştim dostlar. Şuna göre eydegiz yakınırak keligiz. Yol saatleriniz hayırlı hem matur bulsun. Sizge indi dostlar, biz her vakitte yaratıp, bizin sahne ortadan grimyorkalarını gösterge yaratабыз. Bizim indi her bir grimyorkada artistlarımız belgilenilip ornaşılgan. Hem indi en ulu grimyorkaların birisine göz salsak, bunda bizim kimler var iken, kimler əzrene iken. Sağ mısınız, hayırlı saatte şeyleriniz temni bulsun. Hayırlı. Кеш ме, күн ме? Hayırlısı. Татарстанның сағатына үйреніп болмай, мында уже қараңғы түшкен, но сағат әлі сағат 5 кене. Біздің бит сағат ғұммен екінші түрлі. Қиын түгіл ме, ауыр түгіл ме, менә шушы сағат айырмалығы? Жоқ, Татарстан вақытына мен менә неше келебіз, үйреніп болмай. Менә өз режимімізге үйренгенбіз, үйреніп болмай. Башқұртстаннан Татарстанға келгенде әзірәктегі орысша айткенде проигрываем. Выигрываем, чөнки мында сағат арттырақ. Қайтканда инде проигрываем. Бізде уже йокларга ятырга жыйналар. Dostlar, менә сезнең өчен тышта матур итеп стендапlar, сәламләүләрне яздырып йөридек. Карыйм, безнең бриллиантикларыбыз килеп чыкты. Мин аларны шулай дип әйтәм инде. Әйе, Алмаз һәм Зөлфирә Мирзаяновлар. Ничек хәлләрегез, кәефләрегез? Evet, Allah'a şükür bizning şadlıqlı, benim için de Zülfira için de en şadlıqlı mezgillerinin birisinin şahitleri bulduk siz eligine. Şulay meni. Bilesiz mi nindi? Nindi sirler var, aşık Bir korobka albom bizning o'zimiz shug'ullanamiz aның bo'yicha. Hem menә benim şiirler bilen birinci albom, birinci flashka dünya kurdu eligine. Hem şunun bilen sizinle ortaklaşasın kilemlere. Kutlayбыз Мирзаяновларны. Монда синең шигырьләрең генә. Min сөйләгән şiirler, авторлар şiirleri. Ничә шигырь монда Алмаз? 30 şiir. 30 шигырь. Алмаз Мирзаянов сөйли, моны рәхәтләнеп тыңлап, әйбет. Күпме? Üşüysün, әйдә керәбез, üşüйсün. Моны тыңлаган кешеләр күңелләренә җылылык ала. Давайте покалар. Моны шул кызык бит инде. Рәхмәт дисәр, вдруг кирәк булар. Күрешкәнчегә тиклем достар, менә монда менә ничек башлап күрсәтәбез. Инде 12-сының алды тулды безнең артистларның машиналары белән. Кемдер керә, кемдер инде алдан килеп репетиция ясады, әлегә китеп торды, тагын чыгышы вакытында киләчәк. Күңелле мөхиттән танайта достар. Нет, хорошо, сейчас хорошо. Его надо, четвертый. Его вообще не слышно. Еще громче. Четвертый. Марат абый да шундый тәмнәп менә чәй ичеп утыра инде, лимон исләре, хуш исләре аңкып тора инде. Марат абый ничек хәлләр? Күбекле булды шәйле кайнамаган. Марат бушны яратайын. Әлбәттә менә бит Татарстан пишмаклар белән чәй ичеп утырабыз. Аллага шөкер, менә Туган Тел телеканалында эшләүче егетләр. Менә монда үч пишмагы икенче төрле ди. Мин әйтәм, кунакта күчти, бич тәмле инде ул. Күчти тәмле була. Әйе. Шулай күчтәнәш дисәләр, күчтәнәштә белән карашкан нәрсә генә юк өстәлдә. Пишмаклар, шикар. Гомумән менә камыр ризыклары артист кешесенә бит инде ул бик килешеп тә бетмәскә мөмкин, чөнки ул теге тазартып та җибәргә мөмкин. Сездә андый гомумән мәсьәләләр юк бугаймы? Сез ничек башлар? Юк, мин андый камыр куймак яратам мин. Һәм сез Шәк пирога яратам. һәм весыгыз сезнең артмыйларны ашауга карап. Белмим, ну, артканы юк дисәм дә буладыр. Ничек саклап буласың ул шушылай менә? Сез гел спорт белән шөгыльләнәсез, Марат абый. Юк, диетада тоткан, спорт белән дә шөгыльләнгән юк. Эш күп димәк. Агына йөрим мин. Җөдә йөргән юк. Ильшат Сафин, үзенең музыкантлары, мы потихоньку гына уйдем. Они уже выйдут со своими музыкантами. Я, получается, машинаны кутасың. Шиткә куям, чыгармыйм диде бит.
Akışın çıkar özünekine. Өзенікіне шығара, потом алып А онда Ильдуста аппаратура жоқ, Ишатта аппаратура. Мұны қана шыға, мұны қандай Мана жоқ. өзенікі шыға, Илшаттың өзенікі шыға. А бұныкі бар міне? Манақы бар, манда олар. Безнең инде Туган тел телеканалының хезмәткәрләре һәрбер артистның чыгышын, аның чыгышыннан соң икенче чыгышка тиклем нәрсәләр сөйләнергә тиеш, нинди көйләр уйнарлар тиеш барсында, әлбәттә инде шишәләр барсында, ушиләр, сүтәләр, чөнки безнең татарда юкка гына әйтмәгәннәр, әмма 7 кат үлчә, 1 кат кесеп, чөнки концерт инде ул бер дулкында үтәргә тиеш, дәрәҗәле булсын дисәң, тырышырга кирәк алдан ук. Ә без инде һәр вакытта бар көчебезне шулай булсын өчен салабыз, дусларым. Һәм инде менә безнең бүгенге алып баручы ул инде Башкортстан Республикасының атказанган артисты, Туган тел телеканалының бик күптәнге хезмәткәре, үз-үзен динозавр ди. Әйе дусларым, Айгөл Габдуллина бүген концертны алып бара. Мирхат Гайсим белән Айгөл, хәерле кичләр сиңа. Сәлам, Роза. Ничектә синең белән очраштык? Әйе, Казанда без беренче тапкыр очраштык үзебезнең концертта, шулай бит. Әйе, менә тагы да шул сүзләрне әйтәм инде. Әгәр дә бер 10-15 ел элек миңа Айгөл Туган тел концерты Мәскәүдә булачак, Айгөл күрерсең Туган тел концерты Казанда, Казанның үзәгендә булачак дип әйтсәләр, мин бәлки ышанмас идем дә. Ә бу чынбарлык, бу безнең менә теге руш әйтә, реальность чынбарлык бүгенге көндә. Һәм чынлап да бүген Туган тел үзенең зур концерты белән, аеруча әйтәм, зур концерты белән бүген Казанда Уникс сараенда чыгыш ясаячакбыз, Аллаһы боерса. Менә сезнең арада тормышта нинди элемтәләр хөкем сөрә? Сез шалтыратышып хәлләрегезне беләсезме? Киңәшләр сорыйсызмы? Көнләшү хисләре юкмы арагызда? Шулай сөйләшмичә йөрибез менә бер-беребезне. Менә шалтыратулар белән нәрсәләр сораулар, киңәшләр сорау бармы сезнең арада? Буламыны инде. Вансыз дикак дөнья бит ул. Акча сорап торабыз бер-беребездән. Кайсыгыз юмартрак, кайсыгыз күбрәк кемнән сорый? Ешрак. Анардан күпме кирәк сорыйбыз бит. Күбрәк түгел, күпме кирәк. Әнвәр абый Марат абыйга шалтыратып, Марат брат акча биреп тор диме? Төрле чаклар булды инде малай, төрле чаклар. Күрәк йөрибез, күрәк сәнәк бакча бит без бит. Хәзер авылда яшәйбез. Аңлашылды. Казыйбыз. Димәк, сезнең арагызда ихлас, дус мөнәсәбәтләр, шулай бит. Көнләшү хисләре юк дип, кулыгызны йөрәгегезгә куеп әйтәләсез. Конечно. Кайсы якта? Менә шулай бит инде. Репетициялар шоулап, гөрләп дәвам итә. Уникс концертлар залында дуслар, Туган тел телеканалы бүген инде безнең Башкортстанда һәм Татарстанда яшәгән иң популяр җырчыларын 7 чакырды. Без монда барыбыз да инде килдек. Дусларым, әле үзегез ишетеп торасыз, репетициялар бара. Гүзәл Әхмәтова үзенең шулай ук чыгышына бик җентекләп әзерләнә. Дуслар, мин әйтәсем килә, репетиция мизгелләреннән ук шундый минем инде кайфларым күтәрелә һәм шушы күтәренкелекне мин сезгә һәрдаим чын күңелдән бүләк итәргә тырышам һәм әзермен. Сез кабул итеп кенә утырыгыз, дуслар. Матур ел сәгатьләре сезгә. Минем янга килмәде, мин аның янына килмишенчек булдырыйм инде. Синең хәлләрең ничек, Ләйлә? Әйбәт, Аллаһка шөкер. Менә кашан шундый матур табыннар артында, әйме, Казанның тәмле кешеләре артында шаш яшәп утырырга. Гомумән син бит чәй эчәргә ашанырга яратам дисең, әйме, Ләйлә? Постоянно ашыйм. Безнең артистлар шундый дип, хәтта тамашачылар утыралардыр инде тыңлап. Ә син ничек үзеңне формада тотасың? Ничек дип тотам? Безнең бит сбалансированный питаниелар бар, коктейльләр эчә, шундый перезагрузкалар эшлим организмга. Марат әйтмешли, ни? Особо әйткәнебез юк, ППны тотканы юк. Төнне дә ашарга туры килә шул юллар бит инде. Менә әле вак бәле шашадык тәмле итеп. Әйе. Конфет ашадым. Татарстан камыр ризыклары алар аеруча тәмле бит инде. Шулай бит, сиңа шулай тоелам. Шулай нык тәмле. Эшләр гөрләп бара, сәхнә артында дуслар, безнең инде менә Гөлфия Баязитова, ул инде шулай концерт башланыр алдыннан ук җырчылар янәшәсенә килеп, һәрбер җырның авторларын белә, титрлар җыя. Шуңа күрә безнең бүген һәрбер хезмәткәребезнең берничә эше бар һәм инде аларны җентекләп, җиренә җиткереп, шундый зур җаваплылык белән башкаралар. Гөлфия, ничек хәлләр? Аллаһка шөкер, бик яхшы. Арамадыңмы әле? Юк, арамадым. Менә синең дә эшең бит инде һәр вакыт әйме артист янәшәсенә килеп, әйме тыйнак кына шундый үзеңнең
шундый менә җылы холкың белән алардан җырларның авторларын сорыйсың әйме? Җиңел биреләме сиңа бу эш? Жеңіл бирелә, яратып башкарган өчен һәрвакыт жеңіл була. Шулай ук әйтергә кирәк инде бөтен безнең Туган тел телеканалында булган хатларның, котлау хатларының авторы да инде безнең Гөлфия Баязитова. Һәрбер котлаучының күңел халәтен тоеп, котларга теләүчеләрнең теләкләрен аңлап, ул шул хәтик үзенең йөрәк төрләреннән чыккан җылы сүзләрен сезгә төннәр буена яза. Шулай бит Гөлфия, төннә киләдер инде илһамнар әйме? Булай, шулай төннәр буе язган вакытларда күп булды. Әле дә бар, Аллага шөкер. Хатлар күп килә, заказлар бар, Аллага шөкер. Илләребез тыныч булса, туган көннәрне дә билгеләп үтәргә вакытларыбыз булыр, Алла бирсә. Шуңа күрә дуслар, языгыз хатларыгызны. Туган тел телеканалыннан инде безнең алып барышларыбыз матур итеп Гөлфия язган хатларны яңгыратырлар һәм инде сезнең әлбәттә юбилейларыгызга бу бик тә күңелләренә хуш килер. Туган тел телеканалы Гөлфия Баязитова булды. Артур Салават улы, мин инде беләм, безнең монда да баннерлар, храмаклар, тагын файдада бик матур баннер эшләдегез, бит шулай бит. Ул баннер нәрсәсе белән арылып тора өстәгесе мондагыларга караганда? Беләсезме, ул баннерны безнең яраткан тамашачыларыбыз өчен, Казан кунакларыбыз өчен, безнең зрительләребез өчен ясадык. Ни өчен дигәндә, фотозона отдельно алар өчен эксклюзивный, алар үзләре өчен карточкага төшерү өчен, фотографировать иткән өчен фотозоналар ясадык. Бәлки менә монда уже артистлар өчен ясадык инде. Сез үзегезгә котлап китәсегез килмиме соң? Берәр киләчәк бәйрәм белән безнең тамашачыларга. Сез дә храмакта басып торасыз бит. Мин беренчедән чын күңелдән котлыйм безнең тамашачыларыбызны бүгенге зур олы бәйрәмебез белән, Казанда оештырган зур 12-та концертыбыз белән сезне беренчедән котлыйм. Икенчедән инде Алла бирсә, алдагы безнең туган телнең 15 ел юбилее белән котлыйм сезне. Концертлар залының сәхнә артын без инде сезгә күрсәтүне дәвам итәбез. Бу гримеркада безнең кемнәр бар икән дисәм. Исәнмесез? Хәерле сәгатьтә. Без сезгә комачаламадыкмы, Нәфкать абый? Жоқ, мен пышалтын сезне күрдім. Дилә безнең инде һәр вакыт артистларга шул хәтлек инде үзенең җылы энергетикасы белән килеп, хәлләрен белеп, аларга инде һәр вакыт үзенең күңел түрләреннән чыккан җылы сүзләрен, куәтләү сүзләрен сөйләп, аңлатып кына йөри торган безнең Хәлләрен белешеп кенә торам, Аллага шөкер. безнең Көтеп, килеп җиткәннәр. Дилә, ничек бүген менә Казандагы сиңа мөхит? Рәхәт. Үзебезнеке, үзебезчә, безнеңчә. Һәм дә үзебезнең артистлар монда. Уфа, Казан, без бергә. Артистларның бүген ничек соң менә концертка булган карашлары, мөнәсәбәтләре, әзерлекләре сизеләме менә син аны энергетически сиздеңме әле? Бер фикеремне генә әйтәсем килә, моңа кадәр безнең Казан артистлары безгә кунакка килсә Уфага, бүген инде безнең Уфа артистлары Казанга кунакка килде. Һәм шулай ук сәхнә артында алар аралашалар, күрешәләр, шулай ук сөйләшәләр, шулай ук дустана, туганнарча, яхшы, күтәренке мөнәсәбәт бәйрәм. Аллага шөкер. Сәхнә арты Unix концертлар залы. Берничә секундтан инде концерт башланып китә. Иркә бүген безнең концертны башлый ала бирсә, хәерле сәгатьтә Иркә. Кәефләрегез ничек сезнең барыгызның да? Менә җырлап басып торадыр, килдегез бит әле. Илфар яңа теге керәшен халык җырларын өйрәнеп тора шунда. Не бер җырны җырлап битергәч кенә килеп җиттегез. Без бүген концертны башлыйбыз. Biz bugün Tuğan Tel kanalının konsertin үзебез шулай каршы алдык, шулай иттереп. Беренче барыбер үзем чыгып сәламлыйм әле мин әйтәм халыкны. Аннары йомшак кына Башкортстаннан килгән кунакларыбызга, дусларыбызга, коллегаларыбызга сүзне биребез дип, шуңа күрә сәлам җыры белән бүгенге концертны үзем башларга уйладым. Эксклюзив кадрлар дуслар, күпләрегез яратасыз, күпләрегез карыйсыз, беләм. Айсылу бүген Иркәнең кызы сезнең каршыгызда, безнең янәшәдә Айсылу, сезгә дә хәерле кичләр. Исәнмесез, хәерле кичләр.
Мин инде беләм, Казанда концертларда һәр даим сез шулай әниегезгә ярдәм итеп йөрергә яратасыз шулай бит. Уфага гына килгәнегез юк. Юк, туктагыз әле, туктагыз. Ярату гына түгел, бүгенге секендә Айсылу инде безнең Казан һәм зур гына шәһәрләрнең концертларын үз өстенә алып, ул безнең зур шәһәрләрдә үзе главный булып йөри әле. Ул үзе оештырды. Администратор буларакмы? Администратор булсын, ярар, шулай булсын. Шулай дип исем кушык бер көнгә. Айсылу, ничек ул әни кешедәйме, аның оештыручысы, аның ярдәмчесе булу шул вакытта кызы булып та калырга кирәк бит әлеме? Ничегрәк бу сезгә бирелә? Авырмы? Бер дә авыр түгел, юк. Кызык кына. Гомумән сез холыкларыгыз буенча шашкансызмы, әниле кызлы? Юк дип уйлыйм, юк. Юк бит. Шашмагансыз. Айсылу, алайса әйтегез әле менә әниегезнең нинди сыйфаты? Авыр халыклы әни белән эшләүе җиңел түгел бит дип әйтмәкче булар Роза ханым. Просто сиңа әйтә алмый туры, ул бит инде ни булгач, барыбер минем белән җиңел түгел бит инде сиңа эшләүе. Әллә җиңелме, күнеп беттеңме? Миңа бик җиңел, әни белән җиңел. Ул мине аңлый, мин аны аңлыйм. Все нормально. Менә сезнең холыкларыгызда нинди уртаклык бар? Кайсы сыйфатларыгыз менә сезнең Илкәдән сезгә бирелгән була инде кыз баласы буларак? Мин белмим дә. Миңа калса без чоткилар, без сынга калганны яратмыз, безгә кирәк тиз, качественно булырга тиеш бөтен эш. Мин Айсылуңа түгел, теге кызларымда шуңа өйрәтеп маташам. Шуңа күрә безнең бөтен нәрсә ялт итеп, матур итеп, чотка минутына минут булырга тиеш, порядок булырга, чисталык булырга тиеш. Бөтен әйберне ул белә, иде инде порядок инде, монда эштә дә шундый порядок. Шуңа күрә безнең бик шашкан, без икебез дә теге ут кебек шундый хатын-кызлар. Мин хатын-кыз инде, ул кыз. Шуңа күрә ул әле мине дә уздырды дип уйлыйм, чөнки мин әзгенә кай вакыт йомшаграк булып китәм. Менә хисләнеп китсәм дә, ул әзгенә салкынрак тотып алырга может. Әйдә, нитеп җыеп утырмагыз, киттек менә шундыйрак кеше минем. Айсылу, миңа калса синең кебек кыз турында, синең кебек ярдәмче һәм оештыручы турында күпләр хыялланадыр. Юкка гына әйтмәдер, Иркә, бу минем иң зур бәхетемнең берсе, бер өлеше дип шулай бит Иркә. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһка шөкер, кызым белән бик ни. Бүген Айсылу беренче тапкыр интервью биргәнсез, инде аңлагансыздыр, име? Юк, Айсылуның 29 ноябрь көне туган көне, аңа 21 яшь тулачак, һәм ул менә беренче тапкыр интервью бирә. Ну, иртәгә тагын берәүкә. Менә бүген репетиция булды, иртәгә Сольникта тагын берәүкә интервью биреп аласыз. Әзерләнеп килгән, пожалуйста. Ярар. Айсылу, агымын менә әниегезгә булышугадан башкаймы, уку бит инде сезнең, әйме? Тагын нәрсә белән шөгыльләнергә яратасыз тормышта? Мин телләр өйрәнәм, күп телләр. Хәзергесе вакытта 5 телне үзләштерәм. 5 телне бер юлы. Әйе. Субханалла. Шул? Яратып, сез монда кирәк дип түгел, яратып эшлисез аңлавымча. Әйе, яратып. Өйдәге бөтен хуҗалык эшләрендә алып барасыз, чөнки бит Иркә күпчелек вакытта гастрольдә, әйме? Апайларында карарга кирәк. Бу шәплек сезгә шул әниегездән, нәселдән бирелгәндер дип кенә әйтәсе калай, минем йомгаклап. Дигәч, аңламаска да может, сиңелләрен турында сора кызым. Аларны да карарга өлгерә, өйләрне җыштырырга да өлгерә, мине дә карарга өлгерә. Без бөтенебез бер-беребезне поддерживаем. 4 хатын-кыз без иде. Теге кызлар да үсеп килә хәзер. Аларның да расписание буенча эшләре бүленгән. Бер көне берсе җыштыра, икенчесе көне икенчесе җыштыра. Хәзер яңа законнар кертте Айсылу белән без, име? Нинди законнар ул? Бүлешеп китсәгез иде. Менә мәсәлән, кичә безнең Әминәнең идән юу көне булды. Безнең квартира хайран гына, зур гына. Ел булса да, беренче вакытларда юып чыкты. Карап тордым, ялт иттереп, тегесе инде шүпләрен түгеп керә. Икенче көне тегесе шуны ук эшли. Менә шулай алмашынып, расписание буенча эшлиләр иде. Әминә әзгенә инде без булмаганда кай вакыт ашарга да пешерә. Шул сосискалар инде, шул күкәй пешерә ала, салатлар ясый алалар. Үзләрен карар дәрәҗәгә җиттеләр. Тормыш нишәтәсен өйрәнсеннәр, эшләбезсеннәр. Монысы да шундый булды. Тегеләр дә шундый булыр, иншалла. Монысы дигәне Айсылу булды сезнең каршыгызда, дуслар. Үзем дә сакланып тыңлап тордым. Гомумән, ак көннәше белән көннәшәм Иркә. 3 кыз. Менә миндә 2 малай. Менә дигән киленнәрегез булыр. Амин, шулай булсын инде. Кадагыегыз булсын. Сезнең кебек шәп кешеләр булса. Минем кебек кадагыегыз булса, значит, киленнәрегез шәп булачак. Алла теләсә, амин. Иншаллах шулай булсын дибез. Иркә, Татарстанның һәм Башкортстанның атказаган артисты, озатабыз инде хәзер сәхнәгә. Рәхмәт Иркә, җавапларыгыз өчен, уңышлар сезгә. Сәхнә арты тагы кемнәр бар, кемнәр безгә очрый? Зарина Асылкаева. Хәлләрегез ничек, Зарина? Әйбәт, бик зур рәхмәт сезгә. Сез инде безнең Туган тел телеканалының концертын Казанда оештырылуы уңаеннан котларга килеп җиткәнсез, шулай бит? Әйе. Нинди бүләк алып килдегез?
Jır bölär gitem. Nindi jir? Gashik min. Siz o'zingiz ijod etdingiz mani? Ayi. O'zingiz yozdingiz, o'zingiz. Yo'q. Men yozmadim. Men jırlar yazmayım. Kimga siz bugungi kunda shulay g'oshiqsiz? Shunday temaga jir boshqarg'ash. Telekanal Tugan Til. Tugan tilga g'oshiqsiz. Shunga shusha jirni sayladingiz. O'ngishlar tilab qolamiz sizga Zarina. Rahmat, sizga da rahmat. Xayrli saatda esanmisiz? Yoratgan ham hurmat etgan tomoshachilarimiz. Salam Qozon! Yanadan salam Qozon, senga salam. 12 bizning konsertimiz boshlanib ketdi, do'stlar. Qutlaymiz o'zimizni yaratgan Tugan Til telekanalining tog'ida bir motor voqeasi bilan. Hamida har doim har yilni bu konsertimizni uyushtirishga bizga nasib bo'lsin. Bizning endi sertifikat topshiriqning birinchi bo'ligi shu minutlarda boshlanib ketdi, do'stlarim. Shunga ko'ra sizga har vaqtda da ingizga tilaklar bilan men avtor ham olib borishni bu topshiriqning ko'tarinki kayflar tilayman. Tugan Til telekanalini qaraysizmi umuman? Qaraymiz, yerlarni tinglaymiz. Ha, bek zo'r rahmat sizga. Qorag'iz yaraymi, bizdan ayrilmag'iz. Ya'ni rahmat sizga bek zo'r. Tugan Til ming yasha. Mana bu birinchi topqir afisaymi? Ming'arshi siz Qozondan Ufaga kelaydik. Ufaga kelaydik, siz onda turuvchilar edingiz, biz bitta bunaqa kelaydik, gil yo'lga jiyinaydik. Bugun mana biz keldik de ketdik endi. Shulay. Bizga hali 8 soat qaytargan kerak tunda. Alloh bilsa. Unib ketdingiz. Rahmat. Endi o'rin bor, sizni chaqiram. Siz endi gul chaqirasiz Rafiz. Rahmat endi shunday qonaqchil bo'lganingiz uchun. Rahmat umuman har bir shundag'i bizning xizmatdoshimiz, artistlarimiz nechga deb yordam etirganini bilmaylar. Rahmat ansi uchun ayrim. Ishaqashi har vaqtda da. Ishaqashi. Rafiz mana aytaylik, bugun kuni bo'yina sening qo'lingdan nindi jir o'ynadi? Bugun kuni bo'yina menim ani turunda yangi shirim o'ynadi. Ko'nglimga bek qotdi deydi. O shir menim ham endi bugun men uni boshqarishaqman. Men hali anilar turunda shirlar g'imman shirlamaydim. Bugun boshqarasim kelib barliq yosh ham uli yoshdagi anilarga, dava anilarga bag'ishlasam kelib bu shirni balalar ismindən rahmat aytib. Sening turmushingda bir endi o'zgarishlar, ochilishlar bo'ldimi? Nik sen hali seni anilar temasida tutib qo'llanirga bo'lding? Nechikdir mana yozmishning shulay to'g'ri kelganidir endi mening qo'lima keliblikda ol shir ham endi men ko'pdan izlaydim anima bag'ishlagan biror shir. Ko'nglimga bek xush kelmaydi bo'lgan shirlar. Ammo so'ng nechikdir birinchi taqir eshituga bek qota yiladim. Ham endi ko'z yoshlari chiqqach, hislar shunday kuchli bo'lgach, men aytam, "Vat, topdim shul shirni." Hallar elhamdülillah şükür. Hürmetli dostlarım, benim yanaşamda bizning Qozon shaharindagi Tugan Til telekanalining filialining yetakchisi, hurmatli bizning Milevsha Rafiz qizi. Xayrli ishlar sizga. Xayrli kechir o'zi. Nechik hallar, kayflar? Sizning bugun ko'ngillarda ayiruvchilar shunday to'lqinlanib hislaridir indaymi? Shunlabda Tugan Til kanali Qozonga keldi. Bu endi zo'r baxt ham shodlik. Eng zo'r baxt 12 konsertlar zali to'p-to'la. To'p-to'la yo'q. Shunaqta bir o'rin yo'q. Bir o'rin yo'q. Tomoshachilar shu qadar yaratib kelganlar. Дополнительный съемкаларда shunday aybat o'zida butun kishining ko'ngli shunday ko'tarinki, kayfi yaxshi. Молодцы. O'zingizga rahmat Milevsha Rafiz qizi, chunki sizning bunda yardamingiz bek ko'p bo'ldi. Shunga ko'ra bu traditsiyaga aylansin. Yilda shusha konsertlarni tomoshalarni qabatlab turgan bizga nasib bo'lsin, shulay bet. Albatta tomoshachilar kutib oladigan voqeaga aylansin. Tugan Til kanali umuman Boshqirdistondan kelgan artistlarni har vaqt mana shu vaqtda kutib turamiz, kelsinlar. Amin. Shulay bo'lsin. Rahmat sizga Milevsha Rafiz qizi. Rahmat Tugan Til, rahmat Qozon. Qirq yoqqa tashlar. Başlab bulmay uzgan ömrüni. Dağlara sanduğaş, indiler sayraş. Eğlenip koydu ikili.
Hürmetli dostlar, Tuğan Tele telekanalının konserti Qozanda gürlep devam ite. Nerkiz Zinatulin әле яңа гына үзенең чыгышын тамамлады. Ничек хәлләр, нинди хисләр тойдың син шушы Qozandагы бүгенге чыгышың белән, Нәркис? Хисләр яхшы. Бу чыгыш алдыннан уйлыйсың, ничегрәк каршы алдырлар, күтәреп алырлармы, сүлпән утырырлармы. Biz Rinat белән настрой белән чыктык. Әйтәм, Ринат, кулны-кулга менә бай шат бәштек тә, әйтәм, чыгабыз. Кәйфләрен күтәреп, тамашачы өчен тырышып карыйбыз. Ну, яхшы булыр. Нәркис, сез автор башкаручы шулайрак бит? Автор башкаручы дип ул инде теге зурлап әйтү дип әйтәсем килмәй. Чөнки 3-4-5 җыр минем язганым бар. Мин җырларны шулай күп язмыйм. Башка килә, пожалуйста. Юк икән, шалт сатып алам. Шулай. Үзең язу бит күпкә арзанракка төшәдер, шулай бит. Сатып ала башласаң бит акча бик күп кирәк. Якынча бер сатып алган җырыгызның хакы күпме бүгенге көндә? Ансы менә Ринат язып бирсә, паскетки яза. Скидкалар ничә процент була инде у Ринаттан? 90%. 90. Но әгәр дә җыр, яхшы җыр булса, чын дөресен әйткәндә, бөтен җырны бер 70-60 меңгә, 50 меңгә, 50-дән 60-ка яхшы җыр яза алам. 60-50. Бу теге ачкыч белән, теге әйтергә кирәк, көе сүзе аранжировкасы белән бергәме? Якынча 50-70 мең бер җырның бүгенге көндә хакы. Әйе, шулай. Менә шулай булса, белеп торыгыз. Артистлар җырлыйлар да, китәләр. Җырга түгәләр җырсынганнары. Җырлыйлар да, шул җырны кирдән түгәләр, акча сатып алып, җыр сатып алып. Тамашачылар шуңа күрә ул бик тә шундый чыгымлы эш, иҗат эше. Артистларга чынлап та әле башта үзләренә хуш килгән җырны эзләп табырга кирәк, аннан сатып алырга кирәк. Әлбәттә, кайсыдыр җирдә сүзләреңне сатып аласың, тагын көен табырга кирәк, аны язучының, тагын аранжировка эшләүчене табырга кирәк, әйме? Аннан соң студияда яздырырга кирәк, аннан китә аны ротациялары, радио, телевидение. Монда шутлап китсәң, дуслар, бик узак безгә киләсе артист белән хәсләшергә кирәк. Бу теманы әлегә ябабыз, бары тик берничә серне генә ачып киттек, шуңа күрә артист эше ул бик чыгымлы эш. Шуны гына аңлатасы килгән. Нәркис, рәхмәт сиңа безнең Туган тел телеканалының Qozandагы концертында чыгыш ясаганың өчен. Юк ашкычлары, ишекләре, баскычлары, күз алдымда һаман тора. Туган тел телеканалының концерты Qozan шәһәрендә шаулап гөрләп дәвам итә һәм инде үзенең шундый матур гына, моңлы гына җыры чыгышы белән тәмамлады инде безнең Азали Валиева сәхнәләрдән төште дип әйтергә кирәк. Ничек хәлләр, ничек кәйфләр? Яхшы, зур рәхмәт чакырганыгыз өчен. Мин җил капканы бүген безнең дип әйтә, Qozanda беренче тапкыр башкардым. Шундый теге тулкынландырыш булды. Әмма ләкин халыкка ошады. Чөнки ышанып та ул шундый күңелгә ятып, үтеп керә торган җырларымның берсе. Qozan Азали сезнең өчен бердә шит шәһәр түгел, чөнки сез монда үзегезнең сольный концертыгызны оештырган идегез инде, әйме? Ничек соң менә Qozan тамашачысы сезгә гомумән? Нәрсә дип әйтергә икән? Сәйдәш мәдәният йортында узды. Беренче минем сольный концертым. 1-2-3 рәт кенә тулмый калды, әмма ләкин мин аның өчен бик тә борчылмадым, чөнки беренче тапкыр ул бик зур минем өчен эш. Чөнки теге бушлай билетлар таратмадык, әтерләй кемнәр ышанып та мине белә, алар килделәр, зур рәхмәтләрем һәм Алла бирсә, моны 2нче елга Уникста үткәрергә уй. Туган тел телеканалы оештырган концертта сез инде үзегезнең чыгышыгызны менә шу мизгелләрдә бүләк иткәч, әйме, ул инде әлбәттә сезнең үзегезнең концертларыгызда бу залда уңышлы булачак дигән вәгъдәләр бирсәк тә һич ялгыш булмас. Һәм шулай насыйп булсын. Азали Валиева. Рәхмәт зур Туган тел. Бергә булыйк. Туган тел бит бүген Qozanda үзенең тамашасын бүләк итә һәм сез шулай безнең чакырылган кунакларыбыз.
İyi, isime düşürdün. Tuğan til degeç Mehmet Ufa deyip başıma kirtlep koyanmın da. Grafigime Tuğan til Ufa deyip yazıp koyanmın. Eymetem onaylı bulsun barağa deyip eytip İski Baltaş'ını, Buray'ını retten tizip koydum. Grafik özümüzün Buray'dan sonra eytem Ufa'a Tuğan til konsertine barıp gülebіз de deymin. Tetişli'de bulabız, onarısı eytem Birski'de bulabız deymin. Jaylığına degenim, qarayım. Tuğan til Qozon deb yazılgan. 7 saat barubizga jetmagan, 7 saat qaytdiq maxsus şuşa konsertga. Big rahmat. Men o'zim shaxsan bir qiziqli bo'lib tinglab turib. Ham qachon sen Tuğan til Qozon ekan so'zni qaysi kunni o'qiding sen necha kunlik? Grafiklar tizilib, endi konsertlarga biletlar sotılib bitgandan so'ng. Allohga shukr bizni Boshqirdistonda shul xatlik motor etib qarshi oldilar. Har bir rayonda, har bir shaharda, hali qo'y bir yerga birinchigina boribmiz, top-to'la zallar bilan shougur kelib qarshi oldilar. Big zo'r rahmat bizni qarovchi barliq tomoshachilarga. Birge bulgan matur şaklarını Aysulut Oqyanosova sizning qo'shig'ingizda do'stlar, Aysulut, Qozon, Onyx tomoshachi nechik bo'lgan sening uchun? Bek yaxshi qabul etdilar. Bek yaxshi tomoshachi. Qozon o'zine tortib turadi. Bunda kelsam qo'ytasi kelmay. Degrakda sihriy Qozon bit u. Yaratam Qozonni. Siz qachon siyrak ko'rinasiz, umuman sahnalarda, alayda mana siyrak chiqishlar yasovuna qaramasdan Qozonga kelu, chiqish yasov, to'li zal, baribir do'qinani qo'rquv hislari bo'lmagan tug'ildir bo'lgandir ayt. Ул һәр вакытта да инде ул җырчы булгачтан дулкынлану булырга тиеш. Чөнки бит ул җыр ул театр. Аны менә бүтән күңелең белән, бүтән тәнең белән, бүтән ички дөньяң белән яшәргә кирәк бит сәхнәдә. Уйнарга кирәк. Бүтән язмыш, төрле язмышлар бар бит инде. Минем җырларга килгәндә инде ул күбрәк моңсу җырлар күңелемә якын булса да, тавышым якынрак инде моңсу җырлар. Менә хәзер инде Алла бирсә, күбрәк дәртлерәк халыкны дәртләндерә торганрак җырларның өстендә эшләй башлармын дип өметләнеп торам, Алла бирсә. Без сезгә уңышлар телибез. Туган телгә зур рәхмәтләрен әйтәсем килә. Чакырып торуларына, безне халык белән таныштырган өчен зур рәхмәт. Туган телебез бетмәсен, янып торсын, дөрләп торсын. Җыр моңнарыбыздан аерылмыйча тормышларыбыз җырдагыча матур күркәм булсын. Барыбыз да бәхетле булайык. Иң мөһиме сәламәт яшәйик. Рәхмәт сезгә. Hürmetli dostlar, әлегә инде безнең сер төпкәне тапшыруның беренче бүлеге генә тамам. Инде түгел бер атнадан мин сезне икенче бүлегемдә көтеп калам. Шуңа күрә, дусларым, исән-имин булыгыз. Яхшы көтәренке кәефләр һәммәгезгә дә. Тапшыруның авторы һәм алып баручысы Роза Хәйруллина.